Архиерей күлі суы лаборатория шартларында тикшерергә алынган иде. Бу әлбәттә гадәти хәл, сулыкларның сәламәтлеккә зыян салмавын ачыклау өчен кирәк. Ә Лаеш районы күленә ни булган? Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Архиерей күле Татарстандагы иң тирән күл. Туристлар аның тирәсендә ял итәргә ярата. Ләкин соңгы араларда күл яшел төстәге агулы сыекча белән капланды. Шуңа да социаль челтәрләр аша халык экологларга ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Бирюзовая вода воняет непонятно чем. Озеро вроде бы маленькое. Эссе һавада яшел су үсемнәр тизрәк чәчәк ата, реакция тизләтелә. Шуңа сулыклар бозыла башлый. Өстәвенә якында гына урнашкан Тарлаш бистәсеннән көнкүреш канализация сулары да килеп кушыла. Одна из причин, конечно, жилье. Я не могу утверждать, есть ли там централизованная система канализования, но... Пычратуның төп сәбәпләренең берсе һаман сайын йортлар төзү. Аларның канализация системасы үзәкләштерелгәнме юкмы икәне билгесез. Шуңа күрә киләчәктә биредә торак тыелырга тиеш. Күл суын тикшерергә экологлар, биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре чыкты. Нәтиҗәләр бер атнадан соң әзер була. Самое главное, что мы обращаем внимание, что все-таки здесь ни гибели, ни каких-то живых организмов нет. Иң мөһиме балык йөзә, үлгән кошлар юк. Димәк, су агуланырлык дәрәҗәдә түгел. Узган елда әлеге күл өстенең төсе фирүзә төскә кергән булган, ә быел яшел. Без инде көз көне үк балык җибәрдек, ә язын кар эри башлагач барлык балыкларның да ярда ятуын күрдек. Архиерей күлендә прокуратура хезмәткәрләре дә тикшерү үткәрә. 2 атна эчендә моның табигый күренеш белән бәйле булу-булмавы ачыклана. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары.